Татарстан журналистлары бірлігі бинасында тарихи вақиға. Татарстанның бірінші электрон газетасы интертат эшле башлауға 20 ел толы белгіләп үтілді. Шарада Татарстан Республикасының танылған журналистлары жетекшілер катнашты. Толырақ келесі язмада. Шара татар журналистикасының интернет дәуіріне негіз салған интертат сайтының документларын журналистлар бірлігі музейіне тапшыру белән ачылып китте. Интертат сайты тарихы 1997 елда башлана. Бөтен дөнья татар конгрессында барлык татар халкын берләштерә торган сайт кирәк дигән карарга киләләр. 2001 елның азагында ул вакыттагы премьер-министр Рөстәм Миңнеханов указга кул куя. Һәм аның туган көнендә 2002 елның 1 мартында бу сайтта беренче яңалыклар урнаша. Вакыйга татар матбугаты көненә багышлап үткәрелә. Biz хәзерге вакытта менә текст белән генә эшләмибез. Менә хәзер бит интернетның bütün мөмкинлекләре бик күп. Менә анда видеосы да бар, анда баннерлар да бар, анда инфографика да бар. Һәм анда теге ниндидер теге таныту да бик зур роль уйный. Әйтик кешегә хәзерге вакытта бит кыска гына текстлар кирәк. Син һәр мәкаләне, һәр язманы укучыга менә шулай тәкъдим итәргә тиеш. Әлбәттә, бу зур әһәмияткә ия. Беренче башлап җибәрүче кешенең һәр вакытта да старт мөмкинлекләре киңрәк була. Интернет-сайт яхшы нәтиҗәләргә ирешә. Уңышлы рәвештә рус телле сайтлар белән ярыша икән, димәк интертатка нигез салган кешеләрнең өлеше бик зур. Ә башлап җибәрүчеләр танылган Татарстан журналисты Владимир Шевчук җитәкчелегендә Әлфия Миңнуллина, Туфан Миңнуллин, Разил Валиевлар рәтендә сайтның беренче көненнән башлап эшләүче журналист Лилия Гаделшина да була. Әлеге очрашуда ул редакциядә сәгатьне журналистлар берлеге музейына тапшырды. Интертатның сәгате дөрес бара һәм бара алга таба. 2000 еллар башында әле бөтен кешеләр компьютерда, телефонда, смартфонда бер нәрсә юк. Шуңа күрә ул вакытта әле аудитория андай зур түгел бүгенге кебек. Без бик күп командировкаларга йөрдек. Аннан соң безнең бәхеткә инде мобиль телефоннар барлыкка килде. Без аңа бик нык шатландык, чөнки без үзебез барган чаралардан, командировкалардан инде телефон аша тиз генә хәбәр итә ала идек. Хәтерлим шуны. Минем шул мобиль телефон шартлады берсендә. Ул шуңхәтлек кызды. Һәр вакыт шалтыратып элемтәдә торгач, шу редакция белән командировкада вакытта ул янып чыкты. Шарага шулай ук башлап җибәрүчеләрнең берсе Владимир Шевчукның кызы Татаринформ агентлыгы редакторы Полина да килгән иде. Интернетта татар матбугаты үткәне һәм киләчәге дип исемләнгән темага оештырылган түгәрәк өстәлдә заманча журналистка нинди таләпләр куела дигән сорау күтәрелде. Бу әлбәттә татар телен камил белү, мультиформатлы булу, ягъни язу гына түгел, видео төшерергә, материалны социаль челтәрләрдә тәкъдим итәргә, шулай ук барлык техник үзенчәлекләрен белүдә. Хәзерге вакытта интертат иң күп укыла торган татар сайты. Сайтның зур казанышы 2021 елда татар телле уникаль укучылар саны 1 миллионнан артып киткән. Түгәрәк өстәл укучылар санын арттыру, яңа юнәлешләр, алымнар белән эшләү, алга планнар кору белән дәвам итте. Алия Галиуллина, Александр Решеткин, Татарстан.